Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Йөк машинасын тротуарда ук калдырганнар, шәһәрдәшләр җәяүлеләр юлында торган автомобильләргә зарлана. 12 яшьтән өлкәнрәкләргә бассейн өчен белешмәлекләр таләп ителми. Әлеге яңалыкка карата шәһәрдәшләр фикере нинди? Иң гүзәле һәм уңганы Чаллыда Ак калфак бәйгесенең финалы узды. Катнашучылар белән Эльвина Андрова очрашты. Газель маркалы машинасын тротуарда калдырганнар юлдан үтеп булмый. Чаллы ТВ телекомпаниясенә 6:01 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Йөк машинасы җәяүлеләр юлында инде 3 атна дәвамында тора дип әйтә шәһәрдәшләр. Машина хуҗасы билгесез. Уныңга хәбәрчебез Мәрьям Файрушны чыкты. Тротуарда торган бу йөк машинасы көн сайын уңайсызлыклар тудырам. Җәяүле юлдан бөтенләй йөреп булмый. Биредә яшәүчеләр ишек алларында машиналарның күп булуына күнеккән. Юллар тар, шуңа күрә автомобиль йөртүчеләр еш кына тротуарга ук менеп машиналарын калдыра. Әмма җәяүлеләр өчен бөтенләй юл калдырмауга шәһәрдәшләр ризасызлык белдерә. Она даже не с нашего региона, стоит уже 3 недели. Это такое безобразие. Не пройти. Вот грязь, сами видите. Все с детьми и все взрослые, чтобы не испачкаться, проходят по проезжей части. Тар юллар һәм машина куяр өчен урыннар булмау иң кескен проблемаларның берсе, ди 6-нчы комплексның җирле үзидарә рәисе Наталья Гордиенко. Әлеге йорт ишек алдында машина юлын киңәйтү буенча эшләрне 2018 елда ук башкарырга уйлаганнар. Тик акча булмау сәбәпле юлларны төзекләндерү 2021 елга күчерелгән. Тротуарда торган әлеге машинага килгәндә җәмәгать тәртип саклау пункты хезмәткәрләре әйтүе буенча бу хәл турында мәгълүмат халык инспекторы электрон системасы буенча тиешле органнарга җибәрелгән. 3 числа машина была зафиксирована, нарушение нашими сотрудниками, и отправлено нарушение в ГИБДД. Ответ, наверное, придет о принятом решении. И доложена эта ситуация участковым полномочным полиции. В настоящее время совместно с участковым полицией проводится в 6-м комплексе обход по квартирной для установления хозяина этой машины. Машина хуҗасын тапканнар, ул башка шәһәрдән килгән булган, Чаллыда исә машинасы ватылган. Шуңа күрә уланы биредә калдырып, үзе кире киткән. Шәһәрнең җәмәгать тәртибен саклауны тәэмин итү дәрәсендә хәбәр итүләренчә, машина хуҗасы бүген үк үз автомобилен төзекләндереп, тротуарны бушатырга ниятли. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Декабрь башында Роспотребнадзор 12 яшьтән өлкәнрәкләргә бассейн өчен белешмәлекләр таләп ителми дип белдерде. Моны судларда да раслады. Шәһәр районнарда санитар-эпидемиология торышы тыныч булмаган чиракта гына белешмәлекне күрсәтергә кирәк. Чаллы бассейннарында эпидемиология торыш нинди хәлдә? Әлеге яңалыкка карата шәһәрдәшләр фикере нинди? Лилия Гатина белде. Розмина Гәрәева дулкын бассейнына имгәнгәннән соң йөри башлады. Йөрү организмны торгызырга ярдәм итә ди хатын-кыз. Ул бассейнга барыр алдыннан медицина тикшерүе узган. Аның фикеренчә, һәркем шулай эшләргә тиеш. Наверное, все-таки опасно. Кто чем болеет, никто ничего не знает. Хотя справка была уже как-то спокойно этим будем. Роспотребнадзорда медицина белешмәсе таләп итү кулланучы хокукларын бозу дип белдерделәр. Барлык бассейннар тиешле санитар нормаларны үтәргә тиеш. Аларны төгәл үтәгән очракта йогышлы авырлар булу куркынычы янамый дип хәбәр итә Роспотребнадзор сайтында. Россия югары суды ведомство карарын раслады. Бу өлкәннәргә һәм 12 яшьтән өлкәнрәк балаларга кагыла. Әмма күп кенә шәһәрдәшләр бу яңалыкны хупламый. Мы вот взрослые со справкой ходим все равно. То, чтобы и другим было хорошо. И нам мы тоже уверены в том, что другой тоже придет со справкой. Безнең төшерү төркеме әлеге вакытта эксперимент ясарга булды һәм хәзер без дулкын бассейнына кирергә тырыштык, ләкин безне справкасыз анда кертмәделәр. Бассейнга медицина белешмәкләреннән башка кертергә рөхсәт итү турында бернинди документ юк дип аңлатты Дулкын бассейны вәкиле Юлия Файсханова. Алар элеккегечә үк Роспотребнадзорның баш санитар табибы кул куйган кагыйдәләргә таяна. В данный момент пока реагировать на этот закон не можем, потому что не совсем понятны еще все стороны. У нас детское учреждение, и дети, проходящие спортивную подготовку у нас, это дети до 12 лет, да, это 7 лет, 8 лет, 9 лет. Вот, эти дети у нас все проходят по справке, мало того, от педиатра, но еще они сдают обязательно ЭКГ.
Альбатрос, дельфин һәм олимпийский бассейннарына да медицина белешмәсеннән башка безне кертмәделәр. Моннан тыш хезмәттәшләребез Челнинский известиядан алынган мәгълүматлар буенча хәзерге вакытта дельфин директоры Роспотребнадзорга алга таба ничек эшләргә кирәклеген аңлатырга запрос юллаган. Хәзерге Ярчалыда медицина белешмәләрен беркем дә бетермәгән булып чыга. У нас занимаются в Олимпийском и детки, и взрослые, приходят поплавать. Поэтому наличие справок мы требуем обязательно. При наличии справок мы пускаем детей и взрослых поплавать. Так как дети и маленькие, и взрослые – это абсолютно разные категории, поэтому я считаю, что нужны справки всем. Бассейнда нинди авыруларны эләктерергә була? Бу сорау белән бер шәһәрнең тире-венерология диспансерына мөрәҗәгать иттек. Бассейнда жыгыштырырга була шундый чирләр: микроспория гладкой кожи, микроспория волосистой части головы, микозы стоп, онихомикозы, моллюски, бородавки. Менә шундый бик күп чирләр бар. Бассейнга бар алдыннан кан анализларын тапшырырга венеролог, дерматологны үтәргә һәм шуннан соң табиптан белешмә алырга кирәк дип аңлатылар тире-венерология диспансерында. Тик күпчелек кеше справкаларны сатып алалар. Ярчалыда бассейнга медицина белешмәсен телефон аша да заказ биреп алырга мөмкин. Бәясе 200-дән алып 500 сумга кадәр. Аны ярты сәгать эчендә ясап бирәләр. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәдәни күпкырлык һәм күпмилләтлелек шартларында заманча укыту үзенчәлекләре турында фикер алыштылар. Чаллыда диалог культур, мәдәниятләр диалогы дигән бөтен Россия фәнни-гамәли конференция узды. Анда 400-дән артык кеше катнашты. Тәрбиячеләр, өстәмә белем бирү педагоглары, мәктәп, урта һәм югары уку йортлары укытучылары. Конференциянең төп темалары белем бирү учреждениеләре кысаларында үсеп килүче буында башка мәдәният вәкилләренә карата толерантлык үстерү, милли гореф-гадәтләрне саклап калу. Biz bugün şəhərindən kildik. Bu konferensiyаны инде biz yılda kütüb alabız. Менә ул 2 елга бер тапкыр була. Bu konferенцияның әһәмияте шунда халыкларның телләрне бердәм булдыру, телләрне саклап калу. Шуңа күрә бу конференцияның кирәге бик зур. Чаллыда иң гүзәл һәм иң уңган кызны сайлап алдылар. Ак калфаклы кыз бәйгесе бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак исемле татар хатын-кызлар оешмасы тарафыннан оештырылган. Республика күләмендә ул инде 2нче ел уздырыла. Сайлап алу этабында 20дән артык кыз катнашкан. Бәйгенең финалында хәбәрчебез Эльвина Андрова булып кайтты. Бәйгедә 4 кыз чыгыш ясады, алар барысы да өлкән сыйныф укучылары. Кызлар софт татарча сөйләшүдә, сөйләм столкарында ярышты, токмаш бастылар, шигү чиктеләр, интеллектуаль этапта акыл сынадылар. Бу конкурс кызларны ача, татар кызларын, аларның акыллыгын булганлыгын ача. Бүген мин үземнең чәкчәк пешерүемне күрсәтәм, шигүемне, токмаш җәюемне һәм үземне инде. Мин монда катнашырга бик теләгән идем, чөнки ул татар теле минем әни әти телем, әби бабам һәм гаиләм, гореф-гадәтләр турында мин әзерләп килдем. Жюрида Татарстанның мәдәният өлкәсендә танылган шәхесләре, оештыручылар һәм бәяләүчеләр әйтүенчә, бу бәйге матурлыкта ярышу гына түгел. Biz içki güzellikni de göz алдында tutabız. Tışkı güzellik ol her bir tatar kızına xas. Indi biz alar arasından içki яктан да güzel bolganların, bilimli bolganların, tıynak bolganların saylап аласыбыз килә. Җиңгән кызларның барысына да biz ак калфаклар бүләк итәчәкбез. Шушы бәйгенең символы буларак һәм инде республика бәйгесенә юллама булып тора. Соңгы этап буларак кызларга өйеше бирелде. Алар кулъяулык шигеп бетерергә һәм урама пешерүләр турында видеоязма тәкъдим итәргә тиеш. 15 декабрь көне җиңүче билгеләнәчәк һәм Казанга финал этабына барырга юллама алачак. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 14 и 15 декабря в ТЦ «Семья» 24-й комплекс «Кировская обувная фабрика» принимает обувь на ремонт. Теплое, качественное термобелье. 14 декабря в Экспорт Кама.